Матурлык конкурстары дөньялағы иң гүзәл, билдәле һәм комарлы шоударның бере. Беренче бәйгеләр 134 ел элек Бельгияда үткән. 350 катнашучы арасыннан гран-прины Гваделупанан 18 яшьлек Марта Сукарет яулай. Біздің республикала Башқұртстандан гүзәллек конкурсы популяр. 2023 елда гран-при яуласы Илюза Валитова матурлык бәйгеһе үнсәлектәрен һөйләп бирергә әдер. Ихтибар экранга. Өфөлә ел хайын Башқұртстан гүзәле бөтә Рәсәй матурлык һәм йолалар конкурсы үтә. Гадәттә бундай бәйгеләрдә кияүгә сыкмаган кызлар катнашу хокугына ия булһа, Башқұртстан гүзәлендә бундай сикләүләр юк. 35 яшькә тиклемге төрле милләт кызлары 100 мең һумлык төп приз, шулай ук Рәсәй Хылукай матурлык конкурсы финалында Башқұртстан исеменнән сыгыш яһау хокугы өчен ярыша. Башқұртстан гүзәле бөтә Рәсәй конкурсында катнашу дөнья стандарттарына тап килә. Онда буйһынга шарттар буенча сикләүләр юк. Оештыручылар әйтүенчә, был подиум модели түгел, а матурлык конкурсы. Иң мөһиме сәхнә хөкемлелеге һәм матурлык өлкәһендә үсешергә ихлас теләк. Кайһы бер кызлар яшь сагынан ук илдән матурлык конкурсында әүдем катнаша. Башқұртстан гүзәле конкурсында мин беренчегә катнаштым һәм гран-при алдым. Хәзерге көндә мин жюри буларак кызларның иҗади потенциалдарын баһалайм. Әйткәндәй, конкурста 11 яшькә тиклемге балалар төркемдәге бөтә катнашучылар да гран-при исеменә лаек була. Был сараны оештыручылар ата-әсәләрнең кызларның ярышка куркуһыз алып килә алуына басым яһай. Балалар төшенкелеккә бирелмәй, аматорлык конкурсында еңүче кызның беренче дипломы яңа бәйеклекләргә тагыла ныграк ышаныс менән күтәрелергә этәргез бирә. Быел балалар категорияһендәге бөтә катнашучыларга эксклюзив дизайнер таждары һәм тасмалар, шулай ук багучылардан юморт бүләктәр әзерләнгән. Икенче ел рәттән без Башкортстан гүзәлендә катнашабыз. Нимә менән был конкурс охшай? Балалар бер сәхнәлә артистлар менән катнашалар һәм үзләрен асалар. Уннан һоң уларны сакыралар киноларда төшергә һәм клиптарга. Алла бирһә, безнең теләгебез Рәсәй рәтендә сыгып Башкортстанды күрһәтергә. Homay студияһы оештырган матурлык конкурстарының төп призларының береһе Мәскәүдә үткән бөтә Рәсәй һәм халыкара конкурслар финалында катнашу мөмкинлеге. Профессиональ әзерлек югары кимәлдә. Башкортстан финалчылары һәр вакыт еңүче булып, яки призлы дипломдар менән кайта. Былтыргы елда мин республика күләмендә үткән Башкортстан гүзәле 2023 конкурсында катнашып, Russian Beauty номинациясында гран-при яуланам. Үзем өчен был конкурстың хезмәттәһе булып, мин Әбиелил районында бәләкәй кызлар өчен модельдер студиясын астым. Мин бик шатмын. Бөтәһен дә конкурста катнашырга сакырам. Быел Башкортстан гүзәле конкурсы 5 июльдә Торатау конгресс холлында үтә. Унда Холоп киноһынан актер Сергей Сосердоцкий сакырылган. Ул Башкортстан Хылукайын хайларга һәм еңүчегә осталар тарафынан махсус рәвештә әзерләнгән эксклюзив дизайнер тажын тапшырырга итәргә ниятләй. Илюза Валитова, Ринат Кашапов, Өфө калаһы. Бына шундай матурлык бәйгеһендә катнашуга 35 яшькә тиклемге катын-кызлар гариза бирә ала. Конкурс тураһында положениены бәйләнештә селтәрендә рәсми төркемдә табырга мөмкин. Гаризалар 15 июньгә тиклем кабул ителә, финал 5 июльдә үтә. Барыгызны катнашырга сакырабыз.